Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүген безнең мәдәният яңалыклары тапшыруның махсус кунагы Татар эстрадасының популяр җырчысы, композитор, күп төрле музыкаль премиялар лауреаты Илназ Гарипов. Илназ, исәнмесез. Күннең хәерле сәгатендә дип әйтегәле, менә без әңгәмә карап утырабыз концерттан соң. Инде хәерле төн дисәк тә була инде, шулай бит. Әйе. Илназ, без сезне безнең шәһәребездә күрергә бик шатбыз. Һәм сүзне шуңардан башлыйсыз килә. Нинди маҗаралар белән Әлмәткә килеп җиттегез? Концертта шулай дигән идегез. Әлмәт дигәндә безнең һәрвакыт йөзебездә теге матур игелекле елмаю булдыра ул һәрвакыт. Чөнки теге елны без бирегә мероприятие үткәрергә килгәндә безнең звукорежиссер егетебез бер атнага калган иде, аңа операция ясадылар Әлмәттә. Шуның өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә врачларыбызга, форсаттан файдаланып. Инде бүген Әлмәткә җыенгач безнең автобусыбыз ватылды беренчедән иртә белән. Без аны тиз генә карап чыктык та, инде шул ук егеткә операция ясаган егеткә инде штрафта язып җибәрделәр. Инде ул берникадәр вакытны алды. Шуңа күрә менә һәрвакыт маҗаралар белән киләбез, ләкин бер начарның бер яхшы ягы бар диләр бит әле. Шуңа нигезләнеп, минем әйтәсе килә, безнең монда үтүче бәйрәмнәребез ничек кенә безне куркытмасыннар. Инде Әлмәт халкы, инде алар күпне күргән, аларды шакатырып булмый, алар шундый нәзакәтле дип куркытып җибәрмәсеннәр. Аллага шөкер, менә бәйрәмнәребез бүгенге мәҗлесебездә инде концертыбызда бик әйбәт үтте, бик җылы энергия килде халыктан. Игътибар итсәгез, инде минем тамаклар да әзрәк кенә утырган. Димәк, концерт әйбәт булган. Дөрестән дә шулай. Илназ, без менә беләбез, Әлмәт халкы сезне чыннан да ярата, чөнки сезне күп төрле туйларда, мәҗлесләрдә, төрле бәйрәмнәрдә күреп була. Менә моның сире нәрсә дип уйлыйсыз? Нишләп Әлмәт халкына сез якын икән шулай? Без үзебездә шакатабыз. Әлмәт белән Казан арасы бер караганда ул ерак ара бит инде. Беренчедә без көлеп генә әйтәбез инде. Безнең бу айда һәр айны 2 тапкыр Әлмәткә барып кайтабыз. Шуңа күрә шушы Казан белән Әлмәт арасы инде ул якынайып бит, Аллага шөкер. Хәзер инде без үзебезнең туган якка кайткан шикелле кайтабыз монда. Дөрестән дә серле нәрсәдә белмим, бәлки менә җаныбыз, тәнебез, фикерләребез белән Әлмәт халкына без якынрактыр, бәлки шуңадыр. Бәлки гадилектәдер, чөнки менә концерт дәвамында да күзәтеп утырдык. Сез тамашачыларыгыз белән күптәннән таныш кеше буларак концертны алып барасыз. Кайда гына булсак та, нишләсәк тә, кеше ул кеше. Аның үз хәсрәтләре, үз кайгылары, үзенең нәрсәдер уйлап йөргән хыяллары, кеше ул кеше. Шуңа күрә кешене чит кеше дип карарга мин өйрәнмәгән. Инде беләсезме, менә шундый концерттан соң без бит әле менә камералардан сөйләшеп утырдык. Мин менә шулай теге ял итеп утырам дип теге мин бер нәрсә әйтмичә, шулай теге рәхәтләнеп, энергия бар бит инде төрле кешеләр, кемдер әзрәк кенә авыр хисләр белән килә, кемдер шатлыклы хисләр белән. Без менә кичкенә генә энергия алмакчы булды, шулай бик гадилектәдер. Гадилектә, чөнки күрәм, ничек кенә куркытып җибәрмәсеннәр. Бүгенге килгән тамашачы ул дөрестән дә миңа калса кешелекнең иң югары сыйфатына ия, ул да булса гадилек. Илназ, сез бүген яңа җырларда башкардыгыз, элекке җырларыгызны да тамашачыларыгызга бүләк иттегез. Һәм менә Илфак Шиһаповның истәлегенә багышлап язган бик матур җыр яңгырады. Әлеге җырның язылу тарихы нинди? Сүзләр авторы Ринат Галиәскәров. Инде мин аны концертта да берникадәр искә алдым. Илфак абыйның соңгы язылып биргән җырында без башкардык, үтте инде дигән. Менә Ринатның шигыре минем кулга килеп эләккәч, дөрестән дә ул таң калдырды. Ул шуны кадәр Илфак абыйга ошаган шигырь. Дөрестән дә шулай. Әйе. Менә кемнәр Илфак абыйны беләдер, алар әйе диячәкләр, чөнки нинди генә проблема булса да, нинди генә язмыш сынау булса да, алар ничектер юмор хисе белән карап, шулай язылган шигырь. Инде без иеләнгән кеше үлгәч, инде нәрсә теге буйгып утырабыз. Бу беләсезме, бу көлү арткылы бирелгән буйгы, бу аннан да хәтәррәк нәрсә.
Шуңа күрә менә бу җырыбыз әле безнең интернет битләрендә ялгышсызам юк. Без аны тере тавыш белән монда нәкъ Илфак абыйча җырлыйбыз. Гитарга ничек бар шулай, халыкка сүзләре барып җитсен өчен. Бит инде шигырьдә башлана шулай. Я күрешик сөйләп җибәр, үз иттеләрме? Дөрес яшәмәдең дип нык сүктеләрме? Я күрешик сөйләп җибәр, үз иттеләрме? Дөрес яшәмәдең дип нык сүктеләрме? Җирдән ахирәткә таба яракма ара. Илназ, менә сез бүген шулай ук үзегезнең авторлыкта син җырында башкардыгыз. Инстаграм битеннән укыган идем, иртәнге 6-да яздым дип әйттегез. Иртәнге 6-да чыкты ул җыр. Ничек соң менә шулай җырлар туа? Белмим, көндез мәшәкать күбрәк. Көндез инде ул мәшәкатьләр халык йоклый, тавыш кими. Инде синең үз-үзең белән студияда калу мөмкинлеге зуррак. Бәлки шуңадыр, бәлки безнең режим дөрес булмаганлыктандыр. Ансы да бар шулай инде. Репертуарда булган 85% җырыбыз безнең Ринат Галиәскәр белән бергә иҗат ителгән җырыбыз. Бу нинди тандым дип уйласагыз, Ринат Галиәскәр белән без таныштык Казанда. Һәм инде туган томашаларны актара башлагач, без аның белән бик ерак туган булып чыктык. Инде фикерләребез бер, уйларыбыз бер. Мин аның шигырен аңлыйм. Һәм инде сүз көй авторының дөрестән дә зур җаваплылыгы ул сүзләрне халыкка җиткереп бетерә алырлык көй язу. Кайсыдыр салмак, кайсыдыр кызу. Ринат кызу була дип уйлаган әйберләрне мин салмакка салып куйдым шушы очракта. Хәтта шулай. Хәтта шулай, әйе. Шулай. Ул күп нәрсәләрне авырдан кабул итсә дә, Ринат сәлам. Син менән инде икән. Һәр кеше үзенең тормыш иптәшен, ул бит инде әзрәк булса да фаразлый, планлаштыра. Теге русча әйтмешли, в результате теге гомумән ике кешегә гашыйк була, аңлыйсызмы? Менә шул гашыйк булгач, син менән инде икән дигән менә шул мәгънәдән алып язылган җыр. Сез беренче белемегез буенча музыка укытучысы. Әйе. Һәм менә күзәтеп торам, сез уйный белмәгән уен коралы юктыр. Әзрәк кенә барсында да уйный беләбез. Менә бу сәләт сезгә каян килде? Ничек сез шулай өйрәндегез? Менә мин шаккатам. Дөрес Рәхмәт комплиментыгыз өчен. Беләсезме, бу талант дип инде бәлки бу таланттадыр, миңа ничектер авыр, менә мин аны көннәр-төннәр өйрәнеп утырам дип түгел, миңа ул җайлы бирелгән. Шулай ук мин үзем чиратында шаккатам менә рәсем ясый белүчеләргә. Дөрестән дә ничек итеп рәсемне чын фото итеп кешегә менә кул белән ясыйлар. Әлбәттә, ул шаккатмалы нәрсә. Менә удар инструментларда, клавишларда, алар әзрәк кенә уйнау белү, ул концертны ясаганда, концертның программасын төзегәндә, гомумән концертның эчтәлеген бирер өчен ул зур нәрсә. Иң яратканы кайсы? Күңелегезгә якын булган барсы да? Барсы да. Дөресен әйткәндә, иң яратканы Әрмән Дудугы. Менә сез бит инде музыка укытучысы буларак, сезнең бит инде югары белем, әлеге өлкәдә. Сез укытучы буларак һәркемне дә менә уен коралында уйнарга өйрәтә алыр идегез микән? Менә өйрәтәбез бит әле дә. Чынлапмы? Без язып бирәбез, менә җегетләр шулайрак. Мен әле үзегез укыттыгызмы дип торам. Юк, алар молодцылар. Алар инде белеп туганнар. Шуннан да шәп уйныйлар. Менә үзегезнең дә хәзер безнең тапшыруда берәр уен коралында уйнап китүегезне сорар идек. Әлбәттә, менә безнең мин карап торам, иң полноценный уен коралы инде ул баян. Әйдәгез баянны кабызабыз да рәхәтләнеп.
Илназ һәм инде сорамый булдыра алмыйбыз. Instagram йолдызы Сәйдә турында. Моннан менә ничек беренче видео барлыкка килде? Исегездәме ул? Беренче видео барлыкка килде, аны үз кулларым белән теге балалар туйдыру йортыннан алып чыгу, дөрестән дә. Бу, беләсезме, монда нинди күңеллелек бар. Минем бар абыем бер туган бүген концертта булды, ул бар аның кызы, ләкин алар теге Арчада торалар. Алар барбер, менә ерактарак торган сайын, аны барбер сирәк күрәсең бит инде, әйме? Бу минем әнинең абыйсының иң төпчек баласының баласы. Бу инде Гөлнар апай, ул әнигә дә ошаган, әни чалымнары да бар, шуңа күрә ул дөрестән дә шулай теге, мин кай вакытта Гөлнар апайны күргәч, әнине күргән шикелле. Шуның бит инде бәләкәй кызы туды. Ул беләсезме, менә теге шундый хәтта шоя булып үсә, ул минем Instagram битендә иң күп карала торган видеоларның берсе. Аны бөтен халык тәрбияләп үстерде, бөтен халык каршында үсте бит инде. Хәтта бүген концертта да Сәйдәгә бүләк бирделәр чыгарып. Бәхетле генә булсын, күзләр тимәсен. Казан концертында катнашкач, без аны куркыр дип уйлаган идек. Кичкә сәхнә артында тотып тордык без аны, чыгып, шигырьләр сөйләп, җырлап, тагын йөгереп чыгып, бөтен кешене сәламләп, привет дип. Күзәтеп тордык без аны. Урысча, татарча сөйләшә бит инде. Теге без татарча гына сөйләшсәк тә, бөтен туганнар аның белән татарча гына сөйләшсәк тә, аны ул шул хәтлек акыллы ул. Башлы бала, Безне абый, а ты здесь работаешь? Ул ничектер кешенең эшкә йөргәнен белә, кайбер эшләгәнен белә. А ты здесь работаешь? Дип теге чын күңелдән сорый бит инде. Дөрестән дә ул дөрес сорау, чөнки без бит инде концертта эшлибез. Иң популяр әйбер тормышта ул минем Сәйдә. Instagram битендә икенчесе машина, өченчесе әби. Мин ул беренче эшлеккә вакыйгымнан кермим. Сез әйттегез, сезнең эш әйбер Сәйдә, сезнең машина һәм әбиегез. Сәйдә, әбиләр, машина. Әйе, рәтләп әйтсәк инде. Дүртенче әйбер нәрсә булыр икән? Илназ Гарипов бүгенге көндә үзенең алдында нинди максат куя? Ул эшләгән эшнең менә дүртенче этабы, таныта торган этап нәрсә булыр икән? Туй булсын дигән өметтә калабыз инде. Дөрестән дә һәрбер дөрес кешенең өйләнергә теләге булырга тиеш. Ул дөрес нәрсә, һәм минем дә ул бар. Менә бөтен урысча әйтмешле условиялар теге булып бетте, Алла бирсә, инде Ходай насыйп итсен, өйләнеп, балалар тәрбияләп, инде шулай итеп бергә матур итеп яшәргә. Теге нинди генә планнар корылса да, зур планнар инде әлбәттә гаилә. Ул бер нәрсә дә алмаштыра алмый аны. Теге әйтегез бит әле беренче, икенче урында дип. Мин теге әбиләр белән халык дөрес аңламаска мөмкин. Беренче урында Сәйдә дигәч, Сәйдәне мин күбрәк күрсәтеп торам. Инде авылга әбиләрне инде теге бик әзрәк кенә сирәгрәк, шуңа күрә Сәйдә бүген көндә интернет йолдыз. Илназ, бик зур рәхмәт сезгә матур әңгәмәгез өчен. Сезгә бик зур рәхмәт, менә шулай итеп, әле мин гомумән беренче тапкыр концерттан соң шулай матур итеп, рәхәтләнеп, бер бөтен эшләрне онытып, сезнең белән сөйләшеп тордык. Рәхмәт сезгә. Безгә дә бик җиңел, бик рәхәт булды һәм беренче чиратта гади булганыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт, бәхетләр. Рәхмәт. Шуның белән тапшырыбыз ахырына якынлашты. Луч Әлмәт телеканалында очрашканга кадәр сау булыгыз.